Исәнмесез! Дөнья студиясендә кунаклар, Самарада оештырылган халыкара укучылар конкурсында җиңеп кайткан 27 нче гимназия балалары. Аларның җитәкчесе, укытучысы Ильяс Мулланур улы Мөхәммәтҗанов һәм Илсинә, Динә һәм Эльвира. Айтыгыз әле, нинди конкурс булды бу? Без инде узган атнада булды Самара шәһәрендә 11-нче дәүләт халыкара конференция булды. Ул әле конференция без инде икенче ел катнашабыз. Анда инде Россиянең төрле төбәкләреннән, Казахстаннан, Армениядән, Латвиядән, Литвадан, Украинадан, Белоруссиядән бик күп теләгән укучылар катнаша, көч сынаша инде. Быел да ул бик яхшы гына узып китте. Быел аның программасы бик тә иркен булды. Менә без инде шунда катнашу тәэсирендә инде катнашып кына калмадык. Укытучылар өчен, шулай ук инде менә укучылар өчен булды экскурсияләр Самара буйлап, мәсәлән, төнге Самара, көндезге Самара, бункер, Сталин бункеры дип аталган экскурсияләр инде, Алабин, мәсәлән, музеена бардык инде. Шулай ук инде, мәсәлән, төнге бездәге Бауман, анда Балалар сәфәрне ярата инде. Балалар бик тә яратты инде. Булды, бик яхшы гостиницалар, кунакханәләрдә тордык инде, бик яхшы. Менә сез бит менә татар классында, татар гимназиясендә укыйсыз. Һәм географияне сез нинди телдә укыйсыз? Без инде тырышабыз татар телендә, но төрле очракта, мәсәлән, Урыс балалары бармы классыгызда? Бездә ан урыс балалары да бар инде, әлбәттә инде. Сез нинди телдә дәрес бирәсез? Безнең инде татарча да, аңламаган урында да русча аңлатабыз инде укучыларга. Болай күбенчә безнең татар телендә бара инде. Инде хәзер иң хикмәтлесе, бу конкурста сез нинди фән буенча катнаштыгыз? Гадәттә без бит инде булдырабыз, әйбәт балаларыбыз татар теле, тарих, мәдәният буенча. Әйе. Ә табигый фәннәр буенча татарны аны булдырып булмый диләр техникага, теш үтми диләр техникага. Татарча экономиканы да сөйләп булмый диләр анда, географияне дә. Әйе, теге терминнар авыррак инде, тәрҗемә иткәндә русчадан татарчага или татарчадан русчага инде. Без быел инде менә бардык инде, төрле секциядә катнаштык инде. Безнең менә алты бала белән бардым мин быел инде. Безнең булды экологиядән, безнең булды географиядән, безнең булды инде геологиядән, безнең булды инде биологиядән һәм математикадан булды. Инде яхшы гына без инде ясадык чыгыш. Менә икесен әйтсен әле. Син нинди темага яздың? География буенчамы, нәрсә, техника буенчамы? Фән эш җибәргән идең. Минем секция краеведение булды. Мин анда үземнең авылым турында яздым. Ул нинди авыл? Усали авылы, Мамадыш районының. Татарстан. Сәле турында. Әйе. Тарих булдымы ул, нәрсәләр яздың? Мин оныткан урыннар турында яздым. Урманнар, елгалар Аны турында син яздым. урысча яздыңмы, татарчамы? Башта мин татарча яздым. Аннары миңа русча тәрҗемә итәргә куштылар. Шуңа күрә мин тәрҗемә итеп җибәрдем. Ничек бәяләделәр соң бу эшне? Баргач, анда нинди билгеләделәрме? Әлбәттә инде, ул бик яхшы дәрәҗәдә чыгыш ясады инде. Аны менә икенче урын белән диплом белән бүләкләделәр. Бу краеведение секциясендәме? Әйе, ул туган якны өйрәнү секциясе батыла инде аның. Әлбәттә инде, аның эше бик тә кызыклы. Бүгенге көндә, әйтик, Усали авылының әле ул эшләгән материалы әле ул басылып чыкмаган матбугат битләрендә. Карагыз әле, Дөнья студиясен караучылар көтеп торсыннар, без Куйыйк бу край ни буенча Үсәле авылы тарихын, Илсинәнең халыкара конкурста икенче урынга алган хезмәтен таныштырабыз. Инде Әйбәт Динә. булыр, яхшы булыр. Динә, син нинди предмет буенча? Мин география секциясендә катнаштым. Минем эшем Татарстан буенча экскурсия дип аталды. Без өч көнлек экскурсия ясадык Татарстанның иң матур җирләрендә. Ә нинди матур җирләр синең менә күңелеңә ятыш? Аларны искә алдыңмы менә? Син нинди җирләрне яратасың Татарстанның? Миңа бик ошый Казан, чөнки мин монда тудым, яшим. Чаллы ошый, Нижнекамск, шундый төрле матур, якты шәһәрләр миңа бик ошыйлар. Аларны син сөйләп бирдеңме, берәр төрле фоторәсем куйдыңмы? Аларны сөйләп тә бирдем, фоторәсемнәр дә куйдым. Ничек соң? Татарча? Русча сөйләдем мин, анда русча гына иде. Ничек кабул иттеләр чыгышны? Икенче урын булды. Диплом Әлбәттә, бирделәр. аның эше кызыклы булды инде, чөнки менә без Татарстанда бит экскурсия бер генә көнлек, барып кайтасың, ә аныкы ул өч көнлек, өч көн эчендә инде бөтен республиканы әйләнеп чыгып, аның инде танышу, шәһәрләре белән, урыннары белән, Татарстанның иң түбән ноктасы, иң биек ноктасы, әлбәттә, аның инде бик шундый, әйтик инде, киң алды ул теманы инде. Шул, Мин шул бер ягы белән кварталда кызыклы булды. яшәгән бер егетне күрдем, бер 30 яшьләрдәге ир инде бу. Кремльгә килгәч шаккаткан. Беренче тапкыр. Казанда 30 ел торам, ди. Кремльне күргәнем юк, ди. Ягъни Казанда яшәп, Татарстанда яшәп, менә Син күргән, син язган әйберләрне белмәгән кешеләр дә бар. Әйдәгез, Динәнең дә эшен таныштырабызмы кешеләргә? Без басып чыгарсак буламы Була. интернет сәхифәсендә? Әйе. Инде хәзер Эльвира. Мин математика секцияндә катнаштым. Я, математиканы татарча өйрәнеп буламыни? Мин русча яздым эшне. Һә, шуннан? Минем эш Решение квадратных уравнений дип аталды. Ничек? Решение квадратных Ничек хәл иттең син бу эшне? Доказывала, решала. Исбатладың инде, әйе бит? Әйе. Әлбәттә, Димәк, аңа бу булды. квадрат уравнение тигезләмәме? Ие. Квадрат тигезләмәсен ничек хәл итәргә дигән хезмәт яздың син, шулаймы? Әйе. Шулаймы татарча? Мин шаярып әйттем, Ул математика аны- турында татарча булмыйм дип. Ул Мин беләм, аны теге Әбу чиш- Гали Сина Әйе. урысча язмаган Ул бит ул. математикадан яңа чишү алымнары белән таныштырды инде. Бит инде төрле алымнардан чишеп була, мәсәлән, әйтик, тигезләмәне. Ул инде үзенең алымын тәкъдим итте. Хәтта Берәр анда- алымыңны сөйләп бир әле. Татарча да ярый, бик кыен булса урысча да әйт инде, үзең үзеңнән тора бит. Я из своих, из, из всех способов решения квадратных уравнений вывела свой способ. Какой способ? Квадратных уравнений. Я скомпоновала теорему обратной теореме Виета и метод коэффициентов. Мин моны әле онытканмын инде математиканы. Аңладыгызмы? Математикада бу әле син математик булып китәргә дә мөмкин, шулаймы? Әлбәттә, аның эше кызык булды, чөнки утыру утырган әйтик инде анда галимнәр аңа инде өстәмә эшләр биреп, инде күрсәттеләр, ничек таптыгыз, ничек мәсәлән шул мисалны әйтәсез дип инде. Бу ничәнче класс була әле? Сигезенче. Сигездә. Камила Нигъмәтуллина дигән Роберт Нигъмәтуллин академикның кызы Билл Гейтс белән бер эшли, эшләде. Барып, Билл Гейтс аны мактап, Мәскәүгә ниндидер зур эшләргә дә тәкъдим итте. Шунда шаккатты. Татар кызлары математикада иң яхшы дәрәҗәгә җиткәннәр икән. Һәм татар теле белү. Ә сиңа татар теле белү бу эшкә комачауламадымы, файда иттеме? Белмим. Ягъни киләчәктә дә син математик буласыңмы? Әйе. Ә, татарча китаплар укыйсыңмы? Телевизор, радио тапшырулар карыйсыңмы? Карыйм редко. Ә театрга барганың бармы? Бар. Редко булса да. Әйе. Димәк, сез чын ике телле балалар инде, әйе бит? Татарча да беләсез, калышмыйсыз, татарча белеп тә, татар гимназиясендә укып та. Менә Самарада шунысы гаҗәп булды, бик күп татар яши икән анда. Менә җиде мәчет ул шәһәрдә. Самараның үзәгендә инде. Без инде берсенә кереп тә чыктык, конференция беткәч. Яктылык мәктәбе бар, күрмәдегезме? Юк, без мәктәптә булмадык инде. Ну, менә без булдык инде, бар киноларга бардык, э, супермаркетларга бардык әйт инде. Күп җирдә булдык. Э, татар телендә сөйләшүче э, кешеләрне бик күп очраттык. Это бу сөендерә, шатландыра теге. Әйтик инде, Казаннарак булсак та, татарларында бик күп яши икән дигән фикер белән кайттык без. Менә татарча да, табигый фәннәрдә зур уңышларга ирешеп була икән һәм балаларыбыз алдынгы икән. Бу бит инде үзенә күрә кайберәүләр өчен билгесез әйбер, сенсация хәтта. Ә киләчәктә сез мондый эшләрдә, конкурсларда катнашырга исәплисезме? Чөнки без татарлар арасында түгел, сез бит урысча укыган балаларны да җиңгәнсез, шулай бит? Әлбәттә, без инде тырышабыз. Менә ул инде фәнгә тартыла торган, кызыксынган балаларны без табып алырга тырышабыз. Алар күп түгел. Әйтик, һәр класста берничә генә инде алар. Без аны туплыйбыз, итәбез, табабыз һәм аларга бирәбез инде материал, юнәлеш инде. Һәм алар эшлиләр, алып килә, күрсәтәләр. Яңадан эшлибез, яңадан сүтәбез дигәндәй әйткәндә инде. Шуның өчен, минем фикеремчә, ул яктан бездә яхшы салынган. Аннан соң менә файдаланып әйтәсе килә, безнең директор Люция Хадиевна әлеге менә конкурсларга безне бик булыша, ярдәм итә. Һәрвакытта ул менә җылы каршылый, озатып кала, каршы алалар инде. Ул яктан безнең гимназия бу бик югары куелган планкада тора инде. Безнең бит менә Самара түгел, безнең Мәскәү дә бар, Яшел Үзән дә бар. Менә мартта безнең Пенза, Пензага барабыз. Олы. Пензада ни була ул? Пензада 25 мартта безнең була э, татар форумы. Анда инде э, экология елына багышланган уза конференция инде. Анда ишеткән идем, ниндидер 8 яшьлек малай да барган сезнең белән Самарага катнашкан дип фәнни, нинди фәнни эш булсын инде 8 яшь ул беренчеме, икенче сыйныф? Ул инде безнең икенче э, класста шунда безнең бер балабыз бар. Ул Кем ул? Багыров Илдар. Ул инде менә Зөһрә Рәшитовнаның укучысы. Әлбәттә инде ул бик кызыксына, әйтик инде, үзенең ул менә напитоклар белән, ул инде Кока-коланың һәм башка төрле напитокларның кешегә тәэсирен өйрәнде инде ул. Опытлар куеп. Эчеп-эчеп инде бу шешәдә. Эчеп тә, өйрәнеп тә, нитеп тә, анда казаклар белән, анда акчалар белән. Илдарның хезмәтен дә тәкъдим итик әле, аның ачышлары бардыр инде. Әлбәттә бар, аның теге, әйтик инде, башлангыч класс укучыларына бик тә кызык булыр дип уйлыйм, аны рәсемнәр белән эшләнгән, әлбәттә инде ул. Эксперимент формасында аның эше язылган. Ул Кока-колалар кислота кебек тәэсир итә дип, дип күреп калган Алар инде тәэсир итә инде. Тышкы яктан да, эчке яктан да инде, әлбәттә инде. Ә Илдар шуңа битараф калмаган. Илдарга шул Аңа берәр төрле урын бирделәрме? Дүртенче урын булды аның. Менә шулай итеп, бездә кунакта Дөнья студиясендә 27 нче гимназиядә укыган сигезенче сыйныф балалары Эльвира, Динә, Илсинә һәм аларның җитәкчесе, география укытучысы Ильяс Мулланур улы Мөхәммәтҗанов менә минем үземне шаккатырдылар. Ә бөтенебезгә дә, минемчә, сөенче, чөнки татар гимназиясендә, татар сыйныфында татарча укыган балаларның табигый фәннәрдә дә уңышка ирешүе өмет уята. Һәм сез Үзеңне математикадан укыткан укытучыга сәлам әйт, аның исеме ничек? Гөлназ Дәүләтова. Ул татарча беләме? Әйе. Аңа да рәхмәт әйтегез. Сезгә уңышлар. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур.